Аз кейинсә йөрүме ул урада? Юк, әлбиттә. Был гамәл ни өсөн кирәк? Намаз укуу, закат түләү, хаж кылуу кебек урадала Хак Тәгаләнең кушканына буйһыну һәм уга рәхмәтебезне yetkерү, һөюбезне белдерү юлы. Диндә артык нәмә юк, барыһы ла үз урынында. Шул исәптән урадала. Әлхәмдүлилләh. Ни өсөн яратылганын белгән һәр мөселман Аллаһтың әмерен тормышка ашырып яшәргә тырыша. Рамазан айы иманлы йөрәкләр өчен куаныс, изге гамәлләргә омтылучы өчен зур шатлык. Аллаһ Рәсүле саллаллаһу галейһи ва саллям Рамазан айы бик мүбәрәк бер айдыр. Бұл айдың башы рәхмәт, уртаһы мәгърифәт, адагы яһәннәм газабынан котылудыр, дине. Бұл айда җәннәт ишектәре ачылган һәм яһәннәм ишектәре ябылган айда безгә зур мөмкинчелекләр ачыла. Аллаһ Тәгаләгә, Раббыбызга тагыла якынайып, тагыла гыйбадәтләребезне камиллаштырырга, үзебезнең торышыбызга, үзебезнең хәлебезгә карарга, анализларга һәм үзебезнең иманыбызны ныгытырга. Һәм шуның өчен бұл айды Коръәндә лә һәм Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хәдисләрендә лә айрыса билдәләп үтелә. Һәм һез беләһегез бұл айдың фазиләтләрен, бұл айдың ниндәй дәрәҗәһе һәм мусламаннар өчен ниндәй олы бұл вакыйга, ниндәй олы бер мөмкинчелек булганын. Гыйлемдәребезне тагы арттырайык, үзебезнең эшләребезне карайык, садакалар бирәйек һәм бар нимә Аллаһ Тәгаләгә якынайта, уның ризалыгына илтә, бар эшләрдә шул башкарайык. Барыбызда ошо иншаллаһ уңгы 10 көнендә бигрәк тә без бит инде көтеп каршы алабыз. Кадер кисен, кадер төнендә 1000 айдан да хәерлерәк булган бу төндә безгә шулай ук барыбызга ла бөтен җәмәгатькә каршы алып, барыбызда шул нидә гыйбадәтләр кылып үткәрергә, Аллаһ Тәгаләнең гафу итүенә, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә өмет итеп, таравих намазлары укып, һәм шул Рамазан көндәрендә ифтардар үткәреп, барыбызда бергәләшеп, яхшы итеп узгарга насыйп итһен. Бұл айдың әлбиттә без көтеп алырга тиеш һәм Рамазан айынан һуң да без бит инде күренә безнең иманыбыз ничек булып чыга, чөнки бұл нидән һуң шайтандар сылбырдан ыскындырыла, безнең тагыла һынаулар көтә һәм Рамазанды без ничек үтәбез, алдагы елда ла шулай үткәрәсәкбез иншаллаһ. Шуның өчен кемдәрнең ниндәйдер хаталар, яңшылыклары бар икән, уларны искә төшерәйек һәм тап Рамазан айында бик күп тәүбәләр кылып, Раббыбыздан һорайык, ошо хаталарыбыз, гөнаһтарыбыз гафу ителһен дип, һәм ихлас гыйбадәтләребез, эшләребез менән Аллаһ Тәгаләбезгә якынаяк, барыһын да яхшы итеп үткәрергә насыйп булһын. Безнең өчен бұл бит инде беренче Рамазан айы түгел, шуның өчен без елдан ел үзебезнең иманыбызны ныгытып, яхшырак мусламаннар булып китергә, башкаларны ла сакырайык, чөнки әлхәмдүлилләһ, елдан ел Рамазанга ингәндә ураза тотучылар күбәя бара, намаз укучылар күбәя бара, яшьләребез арасында улар күп, олларыбыз да килә, әлхәмдүлилләһ. Һәм шуның өчен был елда өмет итәм, был ураза айында, Рамазан айында без тагыла күбрәк булып, тагыла бердәмрәк булып үткәреп ибәрбез дип, һәм был ай ул мәрхәмәтлек айы, күбрәк үзебезнең арала, кардәшләр арасында мөнәсәбәтләрне ныгытайык, бер-беребезгә Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен яратучы кардәшләр булайык. Бер-беребезне төзәтәйек, бер-беребезгә йомшаклык менән, изгелек менән генә бер-беребезгә
мөнәсәбәт кылып, ысын мәгънәһендә Аллаһтың ихлас кулдары булайык. Ураза тотуның хикмәте күп. Ул нәфсе теләктәребезне авызлыклау, шайтан юлынан ераклашу юлы. Уйдарыбызды тик яхшыга, яктыга көйләй. Мохтаждарның хәлен аңларга ярдәм итә. Сәгадәтле айда иманыбыз тагы ла куәтләнеп, күңелдәребез йомшарып, һаулыгыбыз ныгынып, артабанда зур ихласлык менән матур гыйбадәтле тормышта яшәргә насип булһын һәрберебезгә. Бындай ниғмәт савапты һәр кешегә бирһен Раббыбыз.